Selam şahanlar. Kırık hayvanlar dünyası boyunca seyahatimizni devam edemizmi? Ayı. Olaysa bugün men sizni Sarık Ugiz bilan tanıştırırman. Sarık Ugiz tundrada yaşay. Onda kışın bek salqin. Jer qo'lin qor bilan qoplangan. Ammo u salqinlardan qo'rqmaydi. Chunki uning yuni quyi yili ham uzun. Sarık Ugiz dunyodagi eng uzun yunli jon egasi. Uning yuni 90 sm qadar yetadi. Mında jelaton ona bızlıq şırındada isen qolırğa yardam etken. Әлеге hayvanlarning ağırlığı yakınca 300 kilogram. Sarık Ugizning mаңгайындагы мөңгесе onun g'ururlik belgisi. Qo'rqinish yonaganda ul qo'shirga oshiqmay, akirisincha mugizin tirab qo'ya. Sarık Ugiz ko'brak ugizga qo'y bir tishqi oyoqlari bo'yicha sarıqqa o'xshagan. Шуңа күрә аны шулай атаганнар да. Әлеге hayvanda tag'in sıyırga xos bo'lgan sifatlar da бар. Әлеге jon иясе үсемлекләр белән туклана. Ул лишайниклар агач яфракларын ашарга ярата. Кышын алар мүк һәм кар астындагы кипкән үлән белән туена. Sarık Ugizning тояклары зур, аларның кырыйлары очлы. Шуңа күрә ул боз өстендә тоймый. Мондый тояклар аңа ташлы кыяларга да менергә ярдәм итә. Sarık Ugiз көтүлекләргә берләшеп көн итә. Әгәр көтүгә бүре яисә башка ерткыч ташланса, ата Sarık Ugizләр түгәрәккә басып бәләкәчләрен һәм инкәләрен саклыйлар. Менә нинди кыюлар. Sarık Ugizләр турында күп сөйләдем. Хәзер белемнәрне тикшерик. Ихтибар, беренче сорау. Sarık Ugiz саванналарда яшыймы? Юк, әлбәттә, саванналарда фил, жираф кебек хайваннар көн итә. Бәлки алар тропик урманнарда гомер итәдер? Юк. Юк, андый урманнарда тапир, акапи кебек хайваннар яшый. Алайса Sarık Ugiz тундрада көн итәме? Ayı. Афәрин, җавап дөрес. Булдырдыгыз шаяннар. Икенче сорауга күчик. Sarık Ugiz ерткыч хайванмы? Юк. Юк, әлбәттә, ул бүре, йолбарыс кебек башка хайваннарны ауламый. Бәлки ул бөҗәк белән туклана? Юк. Юк, Sarık Ugiz бөҗәк белән дә туенмый. Алайса ул үлән ашыймы? Ayı. Әйе, җавап дөрес. Булдырдыгыз шаяннар. Барыгызга да 5-ле. Бүгенгә менә шулай иде шаяннар. Мин сезнең белән сау булашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Хуш-хуш. Sarık Ugizning маңгайындагы угизе Мөгизе. Чөнки аның йөне Йөне куе җылы һәм бик озын. Юк. Көне күп күрей. Yazı белән куркытырга кирәк. Яза башлый да сразу әйтәсең.